Бу күпмелек булып сөйләп була? Күпме Шул яхшы. Күп тә сөйләмәбез әле. Махсус килдем мин шуның өчен. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Раил, махсус нәрсә өчен килдең инде син безгә? Менә синең белән безнең ниткән теге пешергән аш менә бәлеш мул ничек дип атап була аны? Синең урынсыз куйган бер сүзең, минем теге аңлатмыйча урынсыз әйткән сүзем сугыш турында. Мин болай дип уйлыйм инде. Теге моны кабатлап әйтәсе килми. Ул сүзне хатын-кызның кереме дип инде. Ансы ул сезнең күзлектән рейтинг ясар өчен яхшыдыр инде ул. Теге, а, шулай дип куйган инде хатын-кызны дип. Ә мин инде сугышны аңлатмыйм инде, халык бит инде сугышны белми, каян сугыш үсеннән инде алар. Спецоперация генә бара бит. Телевизорда бүтән җирдә сугыш бармый. Сугыштан соң инде вакыт үтте, шактый 75 ел. Мин ис акылым китеп, мин бит интернетта утырмыйм. Мин вакыт юк аларга. Ә миңа мин не кызлар язалар инде. Вот не Райла Букал нәрсә генә язмый, нигә пычраклар язмыйлар анда. Мин дип җибәргез, юк җибәр, җибәрегез. Укып чыктым. Ой, ой. Баракалла. Искитмәле халык менә минем шуннан соң бер нәтиҗә ясадым инде. Хәзер үзе менә ул халык тыңлар, әле алар тагы язарлар. Аларның эшләре язу, эшләр вакытлары бар, язсыннар. Значит, битараф түгел. Но менә ике әйберне генә бәйләп куйдылар. Син әйткән хатын-кызның күремен, мин әйткән сугышны һәм сугыш чистарту. Зөфәр абый Мөхәммәтшин. Алла рәхмәт яусын, галим кеше Иләлидә татар телен инде бездән дә яхшырак белә торган кеше, анда бик хәзер анда кем генә мин безнең белән синең статьяда хәзер анда кемнәрдер рейтинг язып үзләренә ни ясыйлар. Ха, менә этләрне бәйдән ычтырган, ычкындырган шикелле, көтеп кенә торганнар шунда. Теге немецлар турында кино карыйдыр бит элек. Овчарка белән эзләргә чыгалар, партизаннарны анда, качучыларны. Бу да шул шикелле, көтеп кенә торганнар. Дәүләткә сугыш буенча инде менә Украина белән икебез дә низаг буенча инде спецоперация буенча мобилизация буенча бүгенге дәүләткә әйтелмәгән сүзләрен минем мондый нигә миңа әйтәләр, бөтен пычракны миңа әйтәләр. Мин шунда уйлыйм инде, мәтән боларның бит күбесе үзен диндә санап йөриләрдер. Күбесе мөселман, мөселман дигән сүзне аңламыйлар. Мөселман ул верующий единого Бога. Мин анда надан дигәннәр, мин анда инде кемгә Мине теге Әнгам Атнабаевның бер сүз ни бар, шигыре. Ят бер аша, ят бер авыл аша узып барам. Һау-һау килеп этләр сәламли. Исем кушылмаган кечекләр дә капка астына пысып ләң-ләң ди. Шул чагында имән күсәк алып, туктап сугышырга кирәк лә. Этләр белән эт буласы килми, кечекләре белән бигрәк тә. Үз юлымны әкрен генә дәвам итәм. Юлым дөрес булгач, ис китми. Кечекләрнең шыңшып язулары сакал бөртеген дә селкетми. Мин моны нәрсәгә әйттем? Беренчедән, алалар теге контексттан сүзләрне. Мин әйткән, Тукайны, Тукайны укымаган кешеләр минемчә. Тукайның нәрсә язылган анда, мондагы бер урында анда 15 шпион ди. Китүчеләр турында ул. Мөхаҗирлар турында. Җәмәгать, сез бит язучылар кемнәр? Кемнәр дәүләткә әйтәлмиләр, миңа әйтәләр, а, малаең, мин үзем армиядә хезмәт иткән кеше. Миңа блокада турында язарга кирәкми. Мин блокадниклар белән без очрашуда һаман. Безнең күршедә Пискаревский кладбище, мин ничә тапкыр керәп йөрдек чистартып. Мин анда хатларның күбесен яттан беләм диярлек. Мин анда аңлатам. Нигә сугыш чистарта дигәнне блокаданы алыгыз. Бөтен халык кан түгеп, тир түгеп тапкан шахталарда, бөтен салымнар, бөтен ясаклар шул патша мәркәзенә китеп, кенәзләргә. Әйбәт, шунда шуларны искуплять итү бара. Аларны чистарга шәһәр. Чөнки блокада ул бриллиантны син миллионнар түләп кеше башларыннан ниткән бриллиантыңны бер 125 грамм икмәккә алыштырасың. Мин анда дивана дигәннәр, артистларны шулай, ну, әйтегез, әйтегез. Үзегезгә карап әйтәсез боларны. Мин сезнең ул теге Будданың шундый ни бар. Гаутама Сиддхарта Будда, аны белмәүче кешеләр дә бар инде. Бездә бит монда диндарлар күп. Диндә диннең бер әйберен аңламыйча, Транскрипциядә просто үзләре дә төшенмичә, чын Ходайның нинди бәрәкәтләрен аңламыйча, биргәннәр. Мөхәммәд галәйһиссәламнең биографиясен дә белмәгән кешеләр, үзләре дә аңламыйча, теге транскрипциядә, гарәп транскрипциясендә җырлап утыралар. Даже гарәп мине, чын мелодиясенә туры килми минең. Искитмәле кешеләр бар инде шундый. Яулык бәеп, ураза тоттыңмы? Модага керттеләр. Ансы да бар әле, шундый кешеләр яза инде. Нәрсә әйткән бит? Кара әле, хатын-кызның кереме дигән тегесе, Рузиләсе. Бусы сугыш дигән, афәтме, Ходай имеш сугыш чыгара. Сугыш кешелекнең иярчене ул, кешелек дөньясының. Кешелек дөньясы беркем дә сугышсыз тормый, кызганычка каршы. Сугыш афәт ул. Мин дәвәни белән үстем. Тол хатын калган, бабай сугышта үлгән. Менә сезнең кебекләр язганнар, миллионер колхоз, бу дөньяда алтын һәм көмеш медаль ала. Иң күп икмәк э, арыш үстергән өчен. Һәм шулай кайтып әйткәч, 22-нче нидә военкоматта бронь бирәләр, колхоз рәисе буларак, миллионер колхоз, фронты бит ашатырга да кирәк. Кайткач, менә шулай әйтәләр, ә, үзе бармый әнә, кешеләрне җибәрә. Шуннан бара, яза, броньны төшерттерә. 17 августта һәлак була. Миңа килгәндә, мин шуны әйтәм, минем малай да әзер барырга, мин үзем дә. Кемнәрне чакырганнар, шулар китте беренчедән. Ал да кит малаем дисез. Мин артистларны алып барырга җыенам монда. Алар кеше балалар әле. Мин аларны болай да үземне теге ышанычка, үземне Аллага тапшырып, кайларга гына алып чыгып китеп, Казахстаннарга 35-әр көнен Якутскиларга барып, Самаркандларда, чит илләрдә татар телендә спектакль уйнап йөрим. Сез диваннан телевизор гына карап утырасыз, ә мин аларны алып биреп, ана телен, татар телен таратып йөрим. Кемгә дә кемнәр әйтәләр бит әле мин анда теге. Кайдыр килеп чыгалар да, кем нәрсә тындыра ала, әшәке шуны тындыра. Мин э, менә без хәзер спектакль кабул иттек. Кичә. Шәп килеп чыкты. Э, Небесный тихоход. Әле Владимир Владимирович Путинны карыйм. 18 көне бит блокада. Мин бит Пискаревский кладбище күршесендә хезмәт иттем. 2 ел. Частьтә сержант булып калдым учебкада. Ул җирләр башына таныш. Блокадистлар белән инде махсус очраштыралар, аралашалар. Беләбез без анда нәрсә булганны. Кеше бер-берсен ашап, әй бит, кенәзме син, дворянмы, вич тигезли. Сугыш ул тигезли. Аның куркыныч шунда. Сез хәзер куркудан әйтәсез. Тагы бер кат кабатлыйм. Дәүләткә, бүтәннәргә әйтә алмыйсыз, чөнки дәүләткә әйтә алмыйсыз. Жим-жим. Бүтәннәргә әйтә алмыйсыз. А вдруг? Ә, миңа әйтеп була, мин кабул итәм бит артист, һәм әйтеп була, анда әшәкеләр яздыгыз инде, языгыз. Мин сүз мин менә Гаутама Сиддхарта Будданы әйттем бая. Аннан соң Путинга да, Путин әйтте, а зори здесь тихие кебек спектакльләр чыгарырга. Менә шундый кайта вәзгыять, аларның күз алган укып та тормыйлар. Аннан соң Будданың шундый әйтеме бар. Ул бара шулай укучылар белән. Аның динен түгел әйтелгәннәрен кабул итмиләр. Килеп чыга анда индуслар каяндыр бер авыл. И алар инде туктаталар моны. Ха, вот син безне диннән яздырып йөрисең безнең халыкны, дип укучылар белән. Ахыры инде без сине хәзер үтерәбез, куркыталар. Гаутама Сиддхарта Будда әйтә. Җәмәгать, давай менә болай сөйләшәбез. Менә сез миңа хәзер нәрсә генә әйтмәдегез. Нинди әшәкеләр, үтерәбез дә дидегез. Мин әгәр дә сез хәзер шушы әйберләр урынына миңа ризык тотып чыккан булсагыз, исәнмесез, Гаутама Сиддхарта Будда, безнең авылга да керегез, рәхим итегез дип ризыклар күтәреп чыккан булсагыз, так как мин көнгә бер генә ашыйм, ә мин уже бүген ашаган, мин ул ризыклардан отказ биргән булыр идем, үзегезгә булсын дип. Менә бүген хәзер сез миңа нәфрәтләрегездән дә мин тук, мин отказ бирәм, үзегезгә булсын. Әйткән сүзләр үзегезгә кайтсын. Сез мине алай әйтеп чистартасыз гына. Э, минем булман булган, булман гөнаһларны шулай диләр бит инде. Э, кем синең турында сөйли, ул сине чистарта. Аннан соң син әйтәсе сүзләрнең шул бер берсе шул. Сугыш Рузиләгә мин аңлатып утырдым. Рузилә, конечно, белмим ник тотып эфирга чыгарган, рейтинг ясарга теләгәннәр дим, может, подписка булсын. Кызык бит инде. Бер Раил кешечә түгел, я кәгазьгә карамыйча үзенең фикерен сөйли. Ул туры килмәскә миллионнарга фикер белән туры килмәде бүген, бәлкем бит. Но тагы ниндидер бер миллион белән туры килде. Чөнки миңа язучылар, дуслар, ниләр, теге битараф булмаган кешеләр, Раил, җавап бир инде, нәрсә инде син? Кара, син языла бит, мин әйтәм, мин укымыйм бит аны. Син же укымыйсың, инде анда әллә кем әллә нәрсә язган да, Чаллыдан шалтыраталар да. Кая гына, кара инде, без сине яклап анда язабыз. Мин әйтәм, мин якламагыз. Ул бит вәзгыять шундый, ул бит алар күрсәтәләр диагноз менә дәүләттә. Менә шушы язучыларның берсе дә илне сакларга әзер түгелләр. Язучылар берсе дә балаларын качыручылар, җибәрүчеләр түгел. Җибәрүчеләр түгел. Менә мин хәзер спектакль чыгардык. Небесный тихоход дигән урыс телендә чыкты. Ул теге ну, махсус киемнәр тектердек Мәскәүдә Мосфильмда. Искитмәле әйбер килеп чыкты. Ул шундый патриотик темага. Без хәзер шуның белән Лисичанская или Донецкая берничә точка керергә исәп бар әзерләр. Менә кайчан безнең ни була, кайсы айда язга табан аерым. Без инде октябрьдә җиңгән килеп чыкмады безнең килеп чыкмады шулай, чөнки анда бүтән төрле сәбәпләр бар иде. Мин барырга әзер, мин җәмәгать, мин куркак булсам, сезгә болай бүген тәсвирләп сөйләп тә утырмыйм. Әй, нәрсә дип әйтим инде? Акланып мин бер сүземнән дә кире алмыйм. Рузилә сүзе теге керем хатын кызы күрде күреп дигән сүз. Ансы Рузиләнеке, Рузилә алсын. Сугыш дигән сүзне мин сезгә аңлатып бирәм хәзер. Ну мин сиңа аңлаттым аны. Хатын кыз буларак мин сиңа аңлаттым. Хатын кызга мин әйтәм. Ну ничек, син әйтәсең, ничек була инде Раил менә чистарыну? Мин әйтәм, менә хатын кызның күреме шикелле. Чөнки ник ул күрем? Хатын кызлар үзләре дә аңламыйлардыр әле, бәлкем күбесе нәрсә. Хәзер ансана да комментарий булачак әле. Бу мин нәрсәгә әйтәм? Ай саен мужиклардан да бер юк бит, ир-атта. Ник чистарына хатын-кыз? Чөнки хатын-кызның бер генә җире чистарына. Ул карлык. Анда бала туа, анда кешелек барлыкка килә, анда кешелек җитлегә башлый. Менә ул җир чиста торырга тиеш. Хәзер бездә яңа яңа җәмгыять төзибез. Менә бу сугыш процесслары, алар шуларга этәргеч. Бу бит без, без махсус операция, ул махсус операция гына. Ә безгә каршы сугыш бара. Безнең илгә каршы сугыш бара. Сез мин аны аңлап тормыйм, телевизорда күпме каналлар эшләп торалар. Аңлатып шул эштә бит, мин генә килеп монда хәзер акыл булып торасы килми. Без яңа җәмгыять төзергә ник берсе дә язмый индустриализация турында, ник беркем дә язмый теге гарәп нинең әмиренең эмирлекне төзегәннең әмир турында. Минем бабай Диядә йөргән, әти Диядә йөргән, мин Диядән Мерседескә күчеп утырдым. Минем малай Мерседеста йөри, онык Мерседеста йөри, правнук Мерседестан Диягә күчеп утыра. Ник? Чөнки кыен вакытлар кирәкле кешеләрне шундый акыллы кешеләрне тудыралар. Акыллы кешеләр я җиңел вакытларны ясыйлар. Җиңел вакытлар зәгыйфь балаларны тудыралар. Зәгыйфь балалар авыр вакытлар тудыралар. Шуңа күрә диядән дия белән ни теге ул бит инде кеше анарсың ярар, монысы инде соңрак әйтермен дигән идем. Бит тәмамлангандагырак. Әмма тагы бер матур шигырь бар. Сафлык турында инде. Шушы бүтәннәрне китермиләр, анда Фәнис абыйны да телгә алып. Мин Фәнис абыйны тест, инде тәсвирләп яздым Фәнис абый турында. Дөньясына ут теттерергә ди, гарип кеше әйтә бит әле, беләсеңме? Менә, чөнки битараф, Рузилә, җәмәгать, сезнең балаларыгыз, оныкларыгыз ук без, без уже сезнең телне белмиләр. Сезнең телдә сөйләшмиләр уже. Безнең кызганычка каршы бу. Алар битараф, аларга менә шул телефоннан гайри бер нәрсә кирәкми кайвакытта. Алар сезгә кунакка килгәч тә шуларда утыралар. Күпчелеге бөтенесе булмаса да, күп әле ярый, алар юл битараф заман безгә янә зиярат та кылмаячаклар, дога да укымаячаклар. Менә шундый заман килә. Әти белән әни юк заман килә торган вакытта Русия дәүләте менә шундый карар кылды. Чөнки аның кызым, әгәр дә минем күршедә янгын чыгарга тора икән, противопожарный ниләр, һаман шунда бәйрәм бара икән, алар шашлык пешерәләр икән, минем ни янында Өй янында ул ничек бит инде? Ул бит инде ут элергә мөмкин, мин карга яткач инде әйткәч инде. Әгәр синең кырыеңа килеп җитте икән шундый афәт. Нацистлар, әйбәт, бүтән төрле әйберләр, фашистлар натуральный. Шундый әйбер бар икән, конечно, мин мин аны беренче көннән үк әйтәм, ә сез куркасыз. Әйтергә куя, чөнки потому что Нәрсә белән нитә? Сезнең балаларны алып китергә булса, минекен дә, безнең үзебезне дә. Җәмәгать, тагы бер кат әйтәм. Кеше, бөтен кеше сугышта үлми һәм үлмәгән дә. 27 миллион кеше үлгән. Сугыштан кайтучылар да, шуның яртысы кайткан, яртысынан артыгы. Кайтып шул илне торгызганнар һәм шул афәт булмасын өчен бөтен кешеләрен. Икенчесен әйтәм, сугышның нәрсә тагы минуслары күп аның, минус, сугыш гел минустан тормый. Ничә беренче бөтендөнья сугышына дүрт империя кереп китә, биш. Шуның берсе генә чыга. Икенче бөтен беренче бөтендөнья сугышы бетеп битмәгән күрә, икенче бөтендөнья сугышы барлыкка килә. Чөнки ике бөек илне Германия белән Россияне аста калдыралар. Унизили һәм породили Гитлера и Советский Союзның көчле вакытын. Без сугыш алдыннан дөньяда Америкадан соң, Британиядән соң, Франциядән соң Дүртенче урында тора идек дәүләт буларак. Сугышка кереп киттек без. Һәм сугыштан чыктык. Иң беренче дәүләт буларак, көчле дәүләт буларак. Һәм Ялтада дөньяны бүлдек. Ничек булырга тиеш икәнен. Үзебезнең границалардан җибәрдек читкәрәк бөтен афәтне. Ә хәзер ул килеп җитте безнең границаларга. Аңламаган кешеләр өчен бу. Әгәр дә инде кемдер анда мине анда язганнар. Ярар, үзегезгә булсын, үзегез аңлаганча язгансыз инде. Анда миңа Зөфәр абыйның бер мин Зөфәр абыйны уйлап әйтеп китим әле. Менә Зөфәр абыйның шул миңа язып җибәргән андыйлар күп, минем дуслар язалар инде. Алар язалар, теге Раил, игътибар бирмә, син нәрсә, син бит инде әле безгә кирәк. Синең сине аңламыйлар, чөнки алар бүгенге вәзгыятьтә яшиләр. Син сөйлисең иртәгәге берсекөнге турында дип. Раил, сине коллегаларың аңлыймы? Коллегаларың менә бу очракта нәрсә диделәр? Коллегалар Коллегалар Минем театрдагылармы? Юк, юк, театрда түгел. Директорлар, режиссерлар. Бер кем шалтыратучы юк. Бер кем шалтыратучы юк. Мин әле Фәридә Бәгыйзне шалтыратыр дигән идем. Син анысын да нигә чыгаргансың теге? Вот икәүдә икәү сөйләшкәндә син сорадың спектакльләр, менә миңа ул, бәтә мин әйттем. Менә ул спектакль миңа ошап бетмәде дидем. Ә син раз менә мин алай коллегалар турында спектакль турында вообще театр директоры буларак сөйләргә тиеш хакым да юк. Но син опять-таки үзеңә рейтинг ясыйсың. Менә яза миңа Зөфәр абый. Раил, бу сезнең өчен җәмәгать, кемнәр укый алмый моны. Мин синең белән булган әңгәмәне кичә укып чыктым. Фикерләрең искиткеч, беркемгә дә ошамаган. Үзеңчә, үзенчәлекле. Ләкин мондый фикерләрне кабул итәрлек катлам әле тумаган. Катлам тумаган. Значит, сез ул катлама кермисез күбегез. Башкаларына тукталмыйм. Бар бүген барлык кешене кайгы-хәсрәткә салган сугыш темасына гына тукталам. Кызганыч, сугышның табигый процесс булуын күпчелек тарихчылар да аңлап бетерә алмыйлар. Гади халык турында сүз дә була алмый. Әйе, дөнья тарихы сугышсыз тормаган һәм тормаячак та. Сугыш җәмгыятькә яңа сулыш өрә. Сугыш җәмгыятькә яңа сулыш өрә. Шул вакытта гына кешелек җәмгыятендә ниндидер үзгәрешләр була ала, үзенчә яшәреп ала. Берникадәр вакытка, әлбәттә. Аннан тагы сугыш кирәк, күрәсең. Аннан картая, тагын авырый башлый, тагын дәва, кавычках, кирәклегенә төшенә. Аның дәвасы туры мәгънәсендә дә, кыек мәгънәсендә дә, кыек мәгънәдә, туры мәгънәдә сугышка кайтып кала. Гаиләдә низаг чыкса, бер уйнатып алмасаң, алмасак йортта тынычлык булмый. Шуннан соң гына бераз вакыт җайланып китә. Бары бераз вакытка, и то бераз вакытка гына. Шуннан соң бары бераз вакытка, күпкә түгел. Сугыш җәмгыятькә яшәр өчен көрәшнең зуррак варианты гына. Раил, аңлый алмаганнарга аңлатырга тырышма да, кирәкми дә. Язганымча, кеше мондый фикерләргә гомумән дә әзер түгел әле. Сиңа уңышлар, дустым. Зөфәр Мөхәммәтшин. Менә бу галим кеше. Мин инде анага язып җибәрдем, әлбәттә. Мондыйлар күп. Анда гений, син мин анда президент белән чагыштырыла, гений белән дә. Мин андый дәрәҗәдә түгел. Ну, мин кем дә булса әйтелмәгән сүзләрне әйттем хәзер сезгә. Ну, мин теге сакланмаган. Дәүләт тарафыннан да, әй бит, сез аны президентка әйтә алмыйсыз. Сез аны дәүләт советына чыгып трибуна сөйли алмыйсыз. Сез берегез дә интервью бирә алмыйсыз. Менә шушы бөтен процессларга каршы. Мобилизациягә каршы да, махсус операциягә каршы да. Чөнки сез куркасыз. Куркасыз. Сез, сез куркасыз үзегезнең шушы өйдәге ике-өч телевизорыгыз өчен, җылы бәдрәфләрегез өчен, шул машиналарыгыз өчен. Бераз генә мин сезгә тагы бер әйтәм. Мин күрәзәчә түгел, но тыемлавым бар. Әлегә беркайчан да алдаганы юк тыемлауның. Дөнья үзгәреш алдында тора. Ул уже башланды бара. Менә шулай асты өскә киләчәк. Мин әйттем, әле без мунчаның чоланында гына, җылысында. Әле парилка кермәгән. Әле керәсе бар. Әле күрәселәр алда. Мин куркытып әйтмим. Мин анда әйттем. Россия сугыштан чистарынып чыгачак дидем. Ул аксак дәүләт шикелле бүген безнең безне талыйлар. Безне ничек телиләр шулай итеп мәсхәрәләделәр 30 ел буе. Безнең колхозларны, заводларны бетерттерделәр. Безнең фабрикаларны яптырттырдылар. Безнең менә самолетны чыгарттыртмадылар даже. Мин завод директорлары белән сөйләшеп утырдым бер көнне. 214 менә Путин очып килде бер көнне. Казан ул Казанның горурлыгы Татарстанның 214. Шуны чыгартмас өчен күпме Мәскәүдән каршылыклар булган. Ул бит либераллар тарафыннан. Аны белмәгәннәр дә күпчелек. Менә җибәрттермиләр, әле чыгарып калган бомбардировщик. Лар тора шунда, цехта. Хәзер шуның белән күпме безнең? Җәмәгать, безне кем саклый? Ярар, әйттегез инде, малайыңны алып бар дидегез. Ярар, малайны алып барам мин, мин барам. Мин әзер. Мин бүген чыгып китәргә әзер, кирәк булса. Но мине бүген дәүләт шул фронтка куйган. Аннан соң, әгәр сез уйлыйсыз икән, мин нәрсәне югалтырга куркам дип, сез ялгышасыз. Мин эшне югалтудан куркмыйм. Чөнки ул эшне мин үзем тудырдым. Үзем булдырдым. Менә баштан шунда уйладым. Сез мине надан дисез бит. Ахмак дисез, дивана дисез. Йөрсен шунда инде, акыллы сүз чыкмый торган бәндә. Сез башта минем кебек театр языгыз, тудырыгыз. Аңа кешеләр җыегыз, җитмешләп. Аларга дәүләттән достучаться итеп, кагып дәүләтне игътибарын юнәлтеп үзеңә дәүләт театрына әйләндерегез. Дәүләттән төзелешкә акчалар алыгыз. Алла рәхмәт яусын президентка Рөстәм Нургалиевичка, Миңнехановка. Әле яңа бина төзелеп ята театрныкы. Форсаттан файдаланып әйтәм. Минтимер Шәймиевичне, Шәриповичны котлыйсы килә туган көне белән. Чөнки аның туган көне бүген. Ул театрны ачты безгә. Ышанып безгә ачты. Ә без үзлектән башладык ул театрны. Мин бердән-бер үземнең коллегалар арасында, син сорадың коллегалардан хәбәр бармы дип. Алар мыштым гына киләләр. Раилне бит мочит. Вот, аның хәзер бөтен театрлар подъемга китте, теге үскән Буа театры күтәрелештә. Күрдеңме? Хәзер беркем йөрмәячәк театрына. Сез нәрсә? Дәрвиш бит әле 3 көн булды. Халык тулы, билетлар юк. Без аны хәзер тау куярга җыенабыз 6 мартта. Тинчурин театрына Алла теләсә. Кайсы варианты? Сорау күп. А? Кайсы вариантын? Татарча, татарча, яңа вариантын. Ул карта гына әйтте. А, шатланалар. Күрдеңме? Айда нәрсә булыр? Мин бөтен мин курыкмый дигән әйтү шушы. Мин бөтен театр директорлары алдында бер әйберне аек курыкмыйча әйтәләм. Һәм ул дөреслеккә туры килә. Мин үзем утырган кәнәфине, эш урынын үзем булдырган кеше. Мин көн саен үземне пластилиннан ясаган шикелле ясыйм. Мин сезнең шикелле э, теге күпчелеге күпчелеге шикелле бөтен өстәге сериаллар карап ятырга вакытым да юк. Ә бит мин даже менә сезнең белән бәхәскә керергә дә вакытым юк. Шунда җибәрәләр, карап алам. Бер сүземнән дә кире какмыйм. Әйттем ул турыда. Мин шушы театрда кешеләрне җыеп, аларны ашату эчертү турында уйлыйм. Нинди спектакльләр чыгарга, киләчәктә нинди вәзгыять була. Менә без хәзер Азори здесь тихий спектакль чыгарга торабыз. Ә без аны уже башлаган идек инде, декабрь аенда. Ә Путин аны әле бүген кичәге 18 көнне генә әйтте. Ә Рөстәм Галиев аны чыгарды инде үткән ел ук. Үткән ел чыгаргандыр. Но без чыгарып ятабыз менә бу вариантны. Мин аңлаганча дөньяны. Нижнекамск театрының әлбәттә яхшы. Ул бүген вәзгыятькә туры килә. Бүген шушы спектакльнең кичә ни булды 19 көнне Небесный тихоход. Балаларны керттек махсус. Түләүсез, мин күпчелек шулай эшлим. Ничек анда? Беткәч, беркем кая китми. Мәдәм нинди фикер? Болай торып ти, нигә барасы килә, армиягә барасы килә. Ну, һәр армиягә әйбәт итәләр. Һә, зомби итәләр безнең балаларны. Җәмәгать, беренче онытмагыз. Сез сез дә без дә кемнеңдер баласы. Мин армиягә барып кайттым, Аллага шөкер үлмәдем. Бөтен кеше сугышта үлми. Үләргә булса, әгәр дә статистиканы алсагыз, ул сезнең файдага түгел. Авариядә кешеләр, яшьләр күбрәк үлә. Наркотадан яшьләр күбрәк үлә. Сугышларда, урамдагы или ничек низакларда яшьләр күбрәк үлә. Ә сез мобилизация, ва, сугышның тагы бер теге плюсы дигәч хәрбитне тагы миңа ялваралар. 31 көнне карыйбыз дәүләт башын, ул тост әйтә. Владимир Владимирович Путин. Аның артында бер хисап яшьләр торалар, яшьләр. Бер сакаллы бабай күрмәдем мин. Һәм бераз вакыт үткәч, алар белән интервью. Бөтен татар егетләре булды. Бөтенесендә орденнар. Ә бер кеше тәбәнәк кенә ефрейтор да, герой, фамилиясен хәтерләмим. Мин әйтәм Эльмирага, Эльмира әйтәм, кара әле хатынга инде. Смотри, менә бу тәбәнәк кеше бит шулай. Мәктәптә әйтәм, моны бераз кыйсытканнардыр, бәлкем. Аннан соң ул бетергәч әле укырга да керә алмагандыр, уйлап йөргәндер кая барырга, алмаганнардыр да. Бәлки гаиләсендә акчасы юк. Хәзер бит нәрсә акча кырылган. Сез бит шушыны акча кырылганнарны, шул либерасларны, либерал фикер итүчеләрне, ЛГБТларны яклап теге аларга каршы сугышка китүчеләргә каршы, беләсеңме син? Сез шуларны яклаучылар булып чыгасыз. Менә бу малай, мин әйтәм, фәкыйрь семьяда үскәндер инде. Ә хәзер Герой России. Менә ул сугышка китте бер төрле. Исән сау кайта, Мәскәүдә квартир, Казанда коттедж салып була. Болай әйтәм инде, может, Воронеждандыр. Бөтен социаль лифтлар ачыла. Әле кар кара Рузилә. Менә бусы. Менә конфликтлар, соңгы 30 елдагы конфликтлар, бури пустыни, Ирак, Афганистан анда, теге баштагы ниләрдә эшләпләрдә. Менә Сирия, Сирияне тоттылар ә бит. Украинада алар 2 елдан артык бармаячаклар. 2 ел, 2 ел ярым аларның вакытлары. Аннан соң ул затяжной теге шундый нигә күчә. Все. Ул бум булып ала шундый. Эх, менә кайтачаклар бер көнне анда булган солдатлар. Сугышның ачысын, төтесен күргән солдатлар кайтачаклар. Түшләрендә орден булачак күпләренең. Алар кайталар бүтән психология белән. Алар кайтачаклар менә сез шушы сериал карап, шушы мине сүгеп утыручыларга киләчәкләр. Кемдер алар? Сабизначный, кайсы пенсия фондында, кайсы нидә киләчәкләр дә, кайсы больницада әйтәчәкләр. Ну-ка давайте меня. Мин участник войны. Минем полномочиялар, минем льготалар бар. Мин сезнең балаларыгыз бармаганда, сез балаларыгыз синең балаң булды, әйтәчәкләр. Синең балаң бардыңмы? Сугышка. Ә? А я воевал. Әле әтиләр, әниләр шуларның чыгачаклар. Бүген кичә җавап калган ата-аналар, балалар исән кайткач, әй бит. Любой главага, любой президентка керәчәкләр. Минем малай нигә ник аның льготалар бар, ул ветеран войны дип. Әле бу вәзгыятькә дә әзер түгел. Әле ул булачак. Әле солдатлар кайтачаклар, җиңүчеләр мала ничек сугышны күргән кешеләр кайтачаклар. Ә сез, ә сез минем бер сугышка минем сүзгә бәйләнеп бит, ярты илнең балаларын качырдылар, мескенгәләр. Минем малай качмаган, минем малай эшләп йөри. Дәүләтнең самый кирәкле фронтында тоже. Кирәкле организациясендә. Мин үзем дә әзер. Любой җиргә чыгып китәргә бүген театр белән. Мин сезгә әйттем бит, менә без җыенабыз Лисичанскийга, Донецкийга спектакль белән, махсус спектакль ясадык. Барып кайткач тагы репортаж ясарбыз менә монда, Алла теләсә исән булсак. Әле барып кайткач мине сүгәләсез, вакытыгыз бар. Ә күпләр качты илдән, качалар беләсеңме? Россия бит бөтен нәрсәне эшләгән шуларга. Бөтен нәрсәне эшләгән. Дәүләт начар, Россияне яратмыйлар. Ә бу бит бүтән ватан юк. Ярар, Тукай әйтмешли. Ну анда бардың, анда беркем көтеп тормый безне. Акчаңны сурып калалар да, потом выбирают, потому что барлыкка килде мажориклар, барлыкка килде акчалы төркем, шул акча коткара дип шулай кинәнәләр. Юк. Бу сугыш, бу сугыш та түгел, махсус операция ул Россия белән Украинаның низагы гына түгел. Ул дөнья күләм процессларның әле башы гына. Әле сугышлар булачак бүтән җирләрдә. Әле, әле шул качканнар шул җирләрдә, шул илләрдә низаг башлангач, сугыш башлангач. Шул ук Средний Азиядә беренче чиратта менә быел көтелә. Кызганычка каршы. Шуннан кача кире кайта башлагачлар. Ну кире кайта икән, барысы да учетта була. Әй бит. Узанда тегеләр сугыштан кайтканнар орден белән, аларның күпме ниләре, полномочиялар. И боларны бер кая алмыйлар, чөнки раз компьютерда килеп чыга. Перебежчик. Не достоин доверия. Бүтәнне. Мин спецслужбада эшләмәдем. Теге, теге, мине бит инде әйтәләр, сугышка барсын диләр. Күргән, ике тапкыр аттылар да, сугышын да күргән, 90 елларның үзәгендә булмасам да уртасыннан үттем. Еще как үттем. Минем белән бәхәсләшергә ул дия кирәкми. Үткәннәргә таянып йөртәм мин. Мин әзер булырга чакырам барыгызны да. Әзер булыйк. Татар телне саклауда да бүген кем алда, передовойда, кем татар телен саклап, берегез чыга. Театрлар уйнап йөри бүген татар телендә, спектакльләр кичен. Без менә Казахстандамы, Мәскәүдәме, татар телендә уйныйбыз, Тамбовтамы, Әстерхандамы? Кайсы театр безнең кебек барганы бар? Татар театрларына. Шуның хәтлек төбәккә. 187 спектакль. Шуларның яртысын, яртысыннан түгел, өчтән бере, ә өчтән икесе, иң күбе. Читтә, урыс төбәкләрендә. Якутския кайсыгыз барды? Без бит, безгә бит акча түләмиләр анда барганчы. Син әйтә, акча эшлисең. Барып бара чыгымнарың белән. Күп эшләрсең. Ул Казан уртасында концерт кую түгел. Без йөрибез 30 якын кеше. Өчәр машина белән, декорацияләр белән. Шуларны куябыз, көнгә икешәр спектакль уйныйбыз. Ярар, бу аңлату, ликбез. Буадан кил хәлде килдем, мин нәрсә әйтим инде тагы. Соравың бардыр бәлкем. Безне сүгәләр бит синең белән. Белмим. Сиңа эләкмидер инде, миңа анда, мин анда дивана. Миңа эләкми. Юк, Раил, менә шушы халыкның шушы сүзе сине нык борчыды, әйеме? Әллә сиңа тагын каян да булса. Мин сиңа әйттем бит, әйтмәдем нинди шигырен. Җитәкчелектән, Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Министрлыктан Минем юк, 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 юк. Мин аңлау менә мия языларында Дәүләт Советына языла булды. Шикарный статья диләр. Шикарный. Мин килешәм бөтен сүзегез белән, бер сүз белән генә килешеп бетте битме ислам дине реинкарнация дигән. Бер депутатыбыз безнең комитет председателе. Но анысы белән дә мин ышанам ул реинкарнациягә дигән. Дәүләт, беләсеңме, знаешь, безнең дәүләттә, дәүләт нидә эстә акыллы кешеләр утыра, аңлый торган кешеләр вазгыятьне. Монда бит җин чүп-чар күп алынды. Монда чүп-чар куптарды. Чүп-чар куптаручы кемнәр? Кемнәр эшкә утыралар шунда? Миңа яза инде. Эй, Раил, берсе яза инде. Кич яза берсе. Спектакльгә йөрүчеләр булмас инде. Мин бит спектакльне махсус. Мин бит спектакльләрдә шушындый. Нигә кырылган? Шобага да, Фатима да, Тәүбә дә, Дәрвиш тә, Бәхеткә юл кайда да Зифа Кадырова буенча. Алар барсы кырылган шушындый әйберләргә. Безгә халык үзе йөри башлады, Аллага шөкер. Теләгән халык килер. Мин халыкны куып китергә җыенган да юк. Куып килгән халык ул ничек килә шулай китә дә аннары. Аны менә сезнең шикелле фикердә шундый таркау була инде. Безнең фестиваль спектакльләргә чыккан кешеләр, күпчелек язучылар безнең спектакльләрне карамаган кешеләр. Көтеп кенә торалар теге, мөмкинлек туды бит. Миңа аны бер тәнкыйтьче әйтте иде. Нитәм бит, борчылам инде, фестивальгә кешеләр килде бит, бөтен кешеләрнең бит Буада бит инде менә шундый воронка тудырасы килә. Бөтенесен Буага җыеп, Буаны үзгәртәсе килә, энергетикасын Иран да килә, Украина да килә, Сербия дә килә. Әй бит, Казахстаннан инде җидешәр коллектив килгән булды. Безруков та килә, Гальцев та килә. Кайный Буа. Әй, бүтәннәргә бит ничек? Бүтән кешеләр ничек инде бу ничек бу мишәрнең шул сәләте бар, шул нитә инде бу. Ничек ашата аларны? Кая кундыра ул аларны? Ничек итә, ничек ярап бетә? Шул ярап бетә дигәннән кемдер озаттык та инде кердем дә калдылар. Мәдәм обязательно үпкәләп киткәндер инде. Мәсәлән, стоп ди, бер акыл иясе. Акыл иясе ул. Раил, үз гомереңне теркәп куй, күңелеңә гомер дәверендә әле сиңа кирәге чыгар. Менә хәзер кирәге чыкты әйтәм. Сиңа үпкә иткән кешеләр, алар сиңа күптән үпкәләргә җыенганнар. Вакыты җитмәгән булган. Алар шул вакытны көтеп торалар, көтеп торалар. Менә монда хәзер вакыты җитте. Кем миңа ташланырга әзер, кем мине сөйми, потому что хәлләреннән килми минем шикелле. Һәр әйтә алар, ә, без төзегез театр, мөстәкыйль, үзегез. Аннары дәүләткә күрсәтегез, дәүләт бәя бирсен, аннары статус бирсен, бина төзеп бирсен. Әйбәт. Аннары ил буйлап телегезне асылындырып, автобусларда кунып, көнгә икешәр спектакль уйнап бирегез. Ана телендә шуның берсе. Икенең берсе. Икенең берсе, аны берсе шуның ана телендә. Кич. Халык киләме, килмиме, анысы бүтән әйбер. Чөнки бөтен җирдә урбанизация бара. Казахстанга 30 ел безнең театрлар барган булмаган. 30 ел, 90 елларда Кариев театры барып кайткан булган, яшьләр театры. Аннан соң менә, беләсеңме, күпме шәһәр, 19 шәһәрдә Казахстанда гына булды. 3 ел рәттән. Үзлектән киттек баштан. Ул бит күпме кешене алып чыгып, не дай бог бер һәлакәт шунда. Ул минем өстә, мине бит аталар. Менә шундый рисковый кеше. Ә болар диванда утырып, теге мөмкинлек, әле анонимно яза күбесе. Исемнәр язарга куркалар, анонимно язалар. Алар инде минем култык астындагы кешеләрдер, якында теге. Әйтә алмыйлар болай. Раил, хәзер әйләнеп узачакмы соң инде мине? Нигә алай? Ну, мин дальше интервьюлар булачакмы? Мин бит сиңа ачуым килде, ну үпкәм юк. Ага. Син э, ачуым килде нәрсәгә? Син менә тоттың да шул сүзне язып куйдың. Прямо башына әнинең. Икәүдә икәү сөйләшкән сүзне. Менә булса минем, конечно, теге. Мин сиңа әйтәм, ба, менә ачылып китеп, мин теге. Но берсе сүгенде ди шунда алайса, сиңа сөйләп утырганда. Анда бит даже телевизор пип диләр, пип. Ә син шул пип дигән әйберне пок иттереп инде, ах иттереп, зур нәрсә булган шикелле. И тегеләр китеп бөтенесен сугышка ачуы килә бит спецоперациягә. Шуннан китеп торганнар. Әйттем бит, дәүләткә, президентка әйтә алмаган сүзләрен миңа диш, бетерәчәк инде. Эй, Алла. Минем эшләгән эшләрем бар күрсәтерлек. Минем кирәктән чыга торган шигырьләр бар сөйли торган. Мин бит аларны махсус җыям. Минем бер сәгатьлек программа бар Әнгам Атнабаевның Итальян дигән тальян гармун турында, сугыш турында. Ничек тальян гармун белән татар кешесе сугышта дип әйтә. Сезгәме миңа сугыш аңлатырга? Мин сезгә караганда күбрәк караганмын сугыш киноларын. Мин пластилиннардан ясап үзем кечкенә чакта сугыш уйныйдыр идем. Мин дәвәни белән үстем, тол хатыны белән. Минем бабай һәлак булган. Минем мин үзем бернинди ширкәттә ятырмыйм, бернинди партиядә дә. Минем әти гомер буе коммунист булды, коммунист. Бер кая кыйбласын үзгәртмичә шулай. Сез шул менә шул качып пысып шуннан акырып ятасыз бер-берегезгә кушып эт өере шикелле. Раил, хәзер позиция кешеләрне бүләчәкме, аерачакмы? Синең төрле позициядә торган дусларың төрле позициядә торган кешеләр дус яшисезме? Рузилә, мин миңа әйтәләр, Раил Дарыч, эштәгеләр инде. Ничек була инде? Менә сез без дә аңлыйбыз сезне. Сез безгә һаман бу турыда сөйлисез. Ә менә ә бит хәзер ничек? Беләсез нәрсә? Дәүләттә менә бу позиция белән моны ничек кабул итәргә кирәк? Бу дәүләттә аерылу процессы бара. Шул процесс гражданнар сугышына китереп чыгармасын. Менә иң куркыныч бер нәрсә. Гражданнар сугышына килеп чыкса, илдә брат братка каршы барачак. Бай, иң беренче байларны, иң беренче әйберләр тындырачаклар, шартлатачак. Алла сакласын. Тотрыксыз заманда синең малыңның кадере дә калмый, синең тынычлыгың калмый. Әле монда дәүләт пособие бирә мобилизованный кешеләргә. Аларның бөтен ниләр, карый гаиләләрен. Әле бер мобилизованный әйтергә ярамаса әйтәм инде. Мобилизованный балаларына шул хәлдә игътибар күп. Мин дә чакыр чакырттым яңа елга инде. Без яңа елга алабыз. Бер малай әйтә, ой, у меня шестой пакет, я уже, наверное, остальные все, сейчас это три продам, ди. Күрдеңме? Бу нәрсәне күрсәтә, җәмгыять нәрсә кылган акчага. Мобилизованныйларга бирәләр, жәлләп бит инде дәүләт. Аларны шундый нитәсе килә. Алай әйтә, малай әйтә, минем алты булды инде, моның өчен сатам мин ди. Мин хәзер бу бу бүтән бер турында. Менә самый иң нәрсә өчен килдем мин. Бу инде монда син син дә качыра алмыйсың, мин дә качыра алмыйм. Икәүдән икәү сөйләшкәндә. Менә хәзер иң курыккан әйбер, иң куркыныч әйбер бүленеш бара. Бүленү бит башланды. Кемдер китте автомат бик озак асып фронтка. Алар окопта бүген. Кемнәрдер балаларын качырдылар. Шушы миңа язучылар балаларын качыручылар. Миңа гына күпме халык звонит, минем бит авторитет бар, таныш белгечләр бар. Миңа әйтәләр, коткар әле минем малайны, калдырыйк әле. Синең военкоматта кешеләрең бардыр, тегендә кешеләрең бардыр, беләсеңме? Сорыйлар, мин әйтәм, юк. Юк. Юк, мин әйтәм. Әле хатын әйтә, шулай җибәрәбезме? Әйтә, конечно, бабай барган. Хатын аңлады. Мәтәм ничек инде мин? Мин, мин, Раил булмыйм бит анарсы. Мин ничек яшим аннары шуның белән? Күрше малай мине саклый ди. Әй бит, мине, сине, минем малайны, бүтәннәрне, ә калганнары жирует. Ә тегеләр Казахстанга качтылар. Тегеләре Арабский Эмиратка качтылар. Мондагы бөтенесе качтылар балаларын. Их, алмаслар гына. Диваналар. Ай, тарихны белмисез. Мин математиканы начар беләмдер бәлкем. Мин аны саный беләм үземә кирәкле. Физика законнарын белеп, белеп үк бетермимдер. Квантовый физика белән кызыксынам мин. Анысын беләм. Үземә кирәк. Сездән күбрәк тә беләмдер әле. Ну, специалистлар әзрәк. Но мин тарих факультетын бетергән кеше. Тарих. Тарих кабатлана торган әйбере бар. Ул син көтмәгәндә килеп керә, башыңа китереп тарта, сине айнытып җибәрә. Сугыш белән, ул бүтән нәрсә белән син айныйсың, чөнки ул кабатлана. 100 ел элек булган әйберләр бүген кабатланалар. Башта ни? Хәзер гражданнар сугышы менә шундый бүленәләр. Хәзер байларны, әле байларны күрмәүчеләр хәл чыга. Һәр мөмкинлек тумаган әле байларны, байларга каршы барырга. Әле мөмкинлек тугач, кем? Довлатовның сүзе бар. Довлатовның. Ну мин, да, говорит, Сталин тиран булган, диләр. Мин димәс идем тиран дип. Ул илне җыйган. Шушындыйлар менә. Терлек ниләргә карамыйча. Ну, говорит, Сталин нинди генә тиран булса да, 4 миллион шакият, шикаять, жалобаны кемдер язган бит. Аны бит күрше яза, аны шундыйлар яза. Синең истән, минем истән язалар. Шулар сугышчы, сугыш чыгаручылар. Шулар аңламыйча, наган асып килеп керә, хәерче. Эшләгән кешегә килеп керә, ул кулак ди. Потому что гомер буе әрләнеп яшәгән ул. Монда бит миңа кемнәр яза? Миннән әрләнүчеләр. Җин булдыксызлар, кем буш куыклар, кемдер анда миңа буш куык дигән. Буш куыклар, буш куык кеше театр булдыра аламы, я булмаса бүтән нәрсә эшли аламы? 78 кешегә менә эш урыны биреп тора аламы дим инде, бер кечкенә була бит ул. Без бит заводта түгел, фабрикада түгел. Мин нәрсә әйтәсем? Менә шул хәерчеләр, шул наданнар, хәерчеләр түгел, наданнар. Безграмотный. Аңлашмый, нәфрәт белән, җанып киеп, нәфрәт белән. Менә хәзер андыйлар күп илдә. Әле алар чыгармаган, әле чыгара башлар. Әле бу миңа чыгарулар ул теге башы гына. Әле чыгарыйлар. Әле демонстрациягә чыгарга куркалар. Әйтерләр, чыга алмыйлар, закон бар. Әй бит. Аннары миңа әле берничә татар ни зыялысы язып маташты, берсе генә инде. Анысы такой средний уровень. Теге үзе гомер буе сүгелә, язган әсәрләрен особо теге Зифа шикелле укымыйлар. Зифаны укыган шикелле. Ул язган. Шул хатын-кызның ни белән, сугыш белән генә дөнья бармый, шул дигән инде бу. Мин аңа язып җибәрдем, әйтәм, мин сине бераз акыллырак дип фикер Син әйтәм, син дә шул нидә генә, катламда гына фикер итәсең икән дим инде. Менә шундыйлар бар. Теге шул кеше әйткән инде. Мин Зифа кебек, Зифа Кадырова шикелле суга лаек белән дә язам дип. Менә Рузилә иң мөһиме шушы әйтергә килгән. Иң авыр вакытлар әле алда, нәрсәсе белән аңлашмаучанлык белән җәмгыятьтә. Әле халык камера күрдеңме ул нинди? Ул бит ул бит Россиягә каршы. Ул дәүләткә каршы. Ә миңа миңа әйтә. Мин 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 әйтәм, мин бит җавап бирә алмыйм. Э, минем минем артта андый теге закон тормый. Э, демонстрация чыгып әйтә алмыйм аны. Баласын качырган инде ул үзе. Минекен әйтә. Үзенеке алып бар. Үзенеке алып бар. Баласын качырган. Чит илгә җибәргән. Мин берничә байны беләм. Әле күптән түгел генә җибәрделәр чит илгә. Гаиләләре белән җибәрәләр. Ну ярар. Салаватның акыллы сүзен әйтәм. Салават акыл иясе ул. Теге үзе әйтмешли көтүче баласы булса да, акыл иясе Салават. Аңарда туган фикер. Салаватның берничә шундый фикере бар. Ул әйтә, кермичә торса акча туктый ул ди. Бетә. Аннан син күп акча туздырган курыкма, Рай. Ул бит сен үзеңә туздырасың. Син әз эшләүдән курык ди. Ул сүзләр интервьюда бар бит. Бармы? Мин юк, мин интервьюга күрәм. Алар бит аны укымыйлар. Алар бит күргәннәр теге синең сүзне. Һәм сугыш сүзен. Икесен бәйләп куйдылар да, и шул арасында теге үзләре дә аңламыйча Фәнис абыйны да кыстыралар даже. Тукайны да кыстыралар. Ну, Тукайны. Мин әле Тукайның сез аңламаган сүзен әйтәм хәзер, җәмәгать. Күбегез намаздадыр, күбегез диндә дип йөриләр үзләрен. Шуны әйтәм бит инде. Даже болай. Әйдә халыкка хезмәткә, хезмәт эчендә 100 Мәккә. Халык эчендә халыкка хезмәт итү ул 100 Мәккәгә хаҗ кылганга тиң. Хезмәт эчендә йөзеп булмый. Без шулай аңлата идек. Ә Тукай әйткән халыкка хезмәт итү без безвозмездно. Мин үземгә үземне халыкка хезмәтче дип уйлыйм. Менә мин бюджет организациясенең җитәкчесе. Мин миллионер да түгел, миллиардер да түгел, бизнесмен да түгел. Мин бюджет оешмасының директоры. Үзем тудырып, шуны бюджет оешмасына әйләндергән. Һәм күпме кеше минем аркада аларның гаиләләре, әй бит, өйләренә теге шундый нормальный җитәрлек акча алып кайталар. Менә шул кечкенә генә буада әле мин генә булмыйм. Мин теге мактанып әйтмим. Апаста тагы кемдер бардыр. Буада миннән дә яхшылар бар тагы. Ул берничә кешедән тора инде ул. Буасы да, апасы да, иле дә. Ә күпчелек менә шушындый да качып пысып, үзләрен җибәрмәскә. Тукай әйткән, әйдә халыкка хезмәткә. Хезмәт эчендә йөзмәккә. Ә теге халыктан качу түгел, качып пысып эш йөртү. Халык бердәм, сугыш, сугыш берләштерә ул. Ул блокадный Ленинградтан качканмы, эвакуация килгәнме? Салам башы өйдә безнең дәвәниләр. Алты семья булганнар, алты семья. Смоленскидан кайткан бар әле, гомер буе дус булып яшәделәр шул Смоленскидан. Шул гаилә белән бер бәрәңгене бергә бүлеп, сугыш тигезли. Интеллигентмы син, дворян булганмы? Вот шулай. Иң авыры җәмгыятьтәге каршылыклар. Аңлаша алмаучанлык. Күрдегезме? Минем элементарный әйткәнне аңламыйлар, синең, ладно, инде ансы теге агрессив сүз ул. Син баштан ук шулай башлап җибәрәсең тонус. Аны инде теләмәсәң түле укырга туры килә. Конечно. Но зато нинди пиар алдың, Раил. Минме? Ә да, Мәскәүдә махсус акча түләп, Киркоровлар ниләр теге рейтинглар төшә башлагач, артистлар ясыйлар бит. Вот. Ә син бушка Ә мин бушка, е-мое. Зачем бушка? Бер менә стакан су эчерәсез. Юк, син алдың пиарны, без түгел. Теге минем инде гомер гомергә шулай күргән минусны плюска әйләндерү. Җәмәгать. Мөхтәрәм кардәшләр, милләттәшләр. Мөхтәрәм кемгә мин аңлаешлы? Кем миңа теге үзе дә мине аңламаган килеш үч тотмый. Әй, кемдегәдер эш минем иҗат ошамыйдыр, минем рольләр ошамыйдыр. Алдагы вакытта инде мин теге билдән түбәнрәк мәзәкләр сөйләргә туры килде. Заманасы шундый иде. Хәзер без куйган спектакльләр менә Дәрвишкә килегез, карагыз, ул бүтән төрле. Анда мин гомумән шушы кешелек дөньясы турында фикер йөртәм. Дин әһеле биографиясе аша. Татарның бер бөек улы Турциягә хәтле барып җитеп, солтаннан солтанга эләгеп, менә нинди кеше булырга кирәк. Алардан иң зур орденны алып, монда кайткач Николай Второйдан орден иң зурларын алып, ахун булып, 50-дән артык татарга депутат Госдумалар, мәгърифәтчеләр, Һади Атласилар, Багудилар, әй бит, Гомәр Тулмач, анда кем генә юк, Фәтхи Бурнашлар. Кем генә чыкмаган аның кул астыннан. Менә шул шәхесне бәйләп ясыйбыз. Чаллыда туганы бар дип яздылар. Әйе, бар, бар, бар. Аралашырга ни юкмы синең? Менә табабыз инде, барысын да барлыйбыз бит. Әле бит башланган бер ел дип үзем дә ул кешене белмидер идем. Конференцияләр үткәрәбез без, фестивальләр үткәрәбез. Мин үзем, мин авылда торам, җәмәгать. Мин күбегез кебек шәһәрдә дә качып ятмыйм. Теге качып та колхозында ташлап, авылында ташлап китмәгән. Мин ятим итмәгән үземнең авылымны мин сагынып та ятмыйм. Мин 350 елга якын, 342 ел. Минем бабайлар гына чыккан шул нигезне яңартып, яшәртеп ятып ятам. Авылга ярдәм итеп. Авылда зур эшләр башкарабыз. Җиңү паркы ясадык 70 еллыкка, 70 кая 70 юкә утырттык. 10 метрлы солдат куйдык. Бөтен урта мәктәпне саклап калдык. Иң күп налог түләүче авылда мин үземнең. Ул бит файда ниндидер. Буаны буа итеп торабыз, чөнки буа дигәч, театр дигәч, буа күз алдына килә. Буадан чыккан шәхесләр бик хисап. Аларны берләштерү кешеләрендә мин шулай, әйдәгез инде, менә бүген менә спектакльгә килә, әйдә бүтән җирдә очрашып, бергә-бергә шундый зур эшләр эшлик туган якка дип. Алар зур эшләүче кешеләр барысы да. Чөнки алар минем кебекләр. Ә әйткән сүзләрегез, я, үткән эшкә салават, мин беркемгә үпкәләмим. Шуңа күрә минем берни дошманым юк. Сез мине дошман күрәсез икән, инде инде нәрсәләр генә язып бетермәдегез. Ул сезнең шәхси эшегез. Мин әйттем бит. Миңа сез бүген бүләк бирсәгез дә, мин аны алмаган булыр идем. Сез миңа бүген әшәке тындырдыгыз, мин аны тоже алмыйм. Мин аңа мохтаҗ түгел. Үзегезгә булсын, чистарыныр өчен. Аннан соң мөселман чын татар кешесе мөселман дип саныйсыз икән үзегезне. Ә мөселман тәрҗемә ителә. Верующий единого Бога, сез аны аңламыйсыздыр әле, бәлкем күбегез. Күпчелегегез. Бер Аллага ышану. Бер Аллага ышаналар христианнар да, бер Аллага ышаналар яһүдләр дә. Шулай булгач, ул шул бер Ибраһим галәйһиссәлам дине, Авраамический религия дип атала. Бусы мин теге укымышсыз кеше язган башлаган. Мин әйтәм, мусульмане переводится верующие единого Бога. Бер Аллага ышанучы кешеләр анда әйтелгән. Аннан соң менә ничек уразаны дөрес аңламыйлар, мин хәзер теге минем мондый полномочия керми, вәгазь сөйләп утырырга. Мин үзем аңлаганны сөйләм. Мин ничек аңладым, шулай яздым, интервью бирдем, вернее. Язучы Рузилә язган анда, конечно. Мин интервью бирдем. Менә уразаны да без модага кайтарып калдырдылар. Син бүген ураза тоттыңмы? Мин торып сахар ашадым, яттым. Ничә ничә көн тоттың? Әй, менә, беләсеңме? Диннең асылын да аңламаган кешеләр. Ураза та ризыктан тыелу ул иң соңгы пункт. Иң беренче тыелу начар уйлардан, начар гамәл кылулардан. Тыелырга кирәк бит менә бүген. Ничек тыела алдыгыз сез бүген миңа сүз әйтмичә? Сез бит мине белмәс килеш шундый әшәкеләр бәрдегез миңа. Белмәс килеш. Бәт, тел без костей. Инде әйтеп буламы әйттегез. Ә бит Коръәндә дә бөтен дә әйткән. Тыелырга кирәк начар уйлардан һәм начар гамәлләрдән, начар сүзләрдән. Бу иң беренче чиратта. Ә секс белән ашау ул ахыргы пунктлар гына. Безнең бөтен ураза кайтып кала язса нигә теге? Ураза тоттыңмы, ниттең, ашамадыңмы, сәхәр ашадыңмы? Күпме ничә сәгать түздең? Юк. Түземлек. Бүген җәмгыятькә иң кирәк әйберләрнең берсе, иң асыл әйберләрнең берсе. Гражданнар сугышы каршылыклар китереп чыгармый торган, бер-беребезгә аңлар өчен күперләр сала торган әйберләрнең берсе, ул яныңдагы кешеләрне түзеп, аңларга тырышып яшәү, аңларга тырышып. Менә берсе шундый ни бар, хикәят сөйлим. Авылда яшәгән бер яхшы рәссам, картиналар алганнар миллионнар, миллионнарга инде. Бик кыйммәткә алганнар инде. Һәм ит асрап, ит нитүче. Ит асраучы. Үгезләр тоткан. Менә теге ниндидер ни инде, шул рәссам рәсем ясаучы картиналарны кыйбатка сатса да, ничектер халыкка сораса акча биргән, болай бирмәгән инде. Ә теге ит сатучы атна саен атнаның бер көнендә бушка ит өләшкән. Бу озак еллар дәвам иткән һәм бер көнне теге рәссам үлеп киткән. Беравыктан теге ит бирүдән туктаган. Халык килгән. Ничек инде без бит күндек хәзер, атна саен ит алырга синнән бушка. Син безгә бүлеп бирә торган хәзер һәрберебезгә бишәр, унар кило. Ә ник туктаттың? Ә минем бер акча түләүче юк. Ничек инде акча? Син безгә бушка бирә идең. Миңа бит шул рәссам түлидер иде. Ит өчен, сезгә өләштерер өчен, беләсеңме? Халык аңламый ул турыдан турыны. Шуның өчен суфилар булган. Алар төрле орденнарга берләшкәннәр. Алар да динне аңлатып караганнар, күпчелек очракта аңламаганнар. Беләсең бит, мин әле теге үземне бик дини кеше саныйм, чөнки бернинди теге дин диндә булмасам да, намаз укыйм мин, мин мин көн көне төне уйлыйм. Кешелек дөньясы турында ничегрәк, ничегрәк яшәп бетербез икән, ничек сугышлардан килеп чыкмасын, сугышлар дигәннән. Ә бу сез мин әйткән әйбер, ул Ходай тарафыннан чыкмый дигәнне әйтәм мин. Ничек инде? Кешелек дөньясында бөтен нәрсә Ходайдан килеп тора. Ходайдан. Бүген кырылды икән, яңгыр яумады икән Ходайныкы. Ә бит сугышның бит аның килеп чыга торган сәбәпләре күп. Значит, Ходай ниндидер менә кемнәрнедер акылын алган. Нацистлар барга килә, бендерлар чыгарды, Хрущев бендерларны чыгарды. Алар буыннан буынга җибәрделәр. Бүген инде Россиянең границасына килеп җиттеләр. Ул бит кичәге безнең, кичәге безнең милләттәшләр. Алар бит шушы Советлар Союзы төзегән. Днепрогисларда минем бабай Днепрогиста әле медаль белән кайткан. Безнең авылда Ленин ордены алган бар. Ник бабай Измайлов. Сугышта үлде дидеңез? Бу бит Днепрогис бит сугышка әле безне. Вот. Шушы илме? Җәмәгать болай. Әйдә, йомгак. Йомгаклау. Есть время разбрасывать камни, есть время собирать камни. Илне җыю башланды. Ошыймы сезгә, ошамыймы, процесс болезненный. Мобилизация да булырга мөмкин. Бара ул булачак. Эш тә кушарга мөмкин эшләй алып белмәгән кешеләргә. Күп яшьләр эшли белми. Алар укымадылар да тиешенчә. Саный да белмиләр күпчелеге. Мин яшьләрнең күбесе дип әйтмим. Кирәк эшне эшли белмиләр. Чөнки киләчәктә шундый вакыт җитәргә мөмкин. Мөмкин. Пятерочкада синең безнең сирәк эшләгән әңгәмә шикелле. Магнитта да бәрәңге дә үстермиләр һәм сыер да саумыйлар. Ә минем бу әңгәмә синең белән кырылган ни? Ул ничектер аңлаган кешеләргә, аңламаганнарга түгел, аңлаган кешеләргә, аңлаучылар өчен бик хисап. Ниндидер бер ышаныч бирергә, терәк бирергә, канат куярга. Шуңа күрә шигырь мондый әңгәмә Набаевның. Мен дәрвиш тә сөйлим ахырдан. Бу дөньяга килгәчтән дә сафлык төсе бирәләр. Балаларны тугач юып, ак биләүгә терәләр. Бу дөньядан киткәндә дә сафлык төсе бирәләр. Мәетләрне үлгәч юып, ак кафенгә терәләр. Ак биләүдән ак кафенгә кадәр үткән арада бу дөньяны агартам дип кеше күпме карала. Сез миңа кара сүзләр әйттегез, ә мин сезгә ак сүзләр белән җавап кайтардым. Сез миңа таш аттыгыз, мин сезгә аш атам. Алла рәхмәте яусын, сез минем укытучыларым. Яме? Менә шулай. Мин берегезне дә дошман күрмим, барыгызны да яратам, сөям.